Хөрмәтле райондашлар, бүгенге тема безнең, брифинг темасы, ул Актаныш районында чүп түгүне оештыруда беренче июльдән гамәлгә керүче яңалыклар һәм инде шушы темага кагылышлы халыктан кергән сораулар. Чүп түгү кагыйдәләренә килгәндә дә, менә моңарчы инде һәрбер теге тирә-юньне, безнең экологияне бозмау, тирә-юньне саклау өчен барыбер чүплекләрне, чүплек ишекләре һәрвакытта һәркемгә ачык иде. Ләкин шул ук вакытта шушы полигонның үзенең затраталары да бар, үзенең югалтулары да һәм инде барыбер хезмәт хакын да түләргә кирәк, техникасын да сафта тотарга кирәк, шул ук ГСМны да әйтеп китә, әйтеп китми калмыйбыз инде. Аны и алда зур эш көтелә, Азат Альбертович әйтеп киткәнчә, рекультивация эшләре. То есть без беренче очередь менә ул чыннан да Башкорт ягына килеп кергәндә, үзебезнең районыбызны, район үзәгебезне бизәп тормый. Һәм инде без аны тиз арада, 23 нче елга кадәр уже рекультивация эшләп, каплап, туфрак белән тиешле дәрәҗәгә китереп куерга тиешбез. Шул ук вакытта икенче очередьне эшләткәндә дә кабул итә башларбыз дип торабыз инде, Алла бирсә, анысына. Монда шушы тарифларга әз генә үзгәреш кертергә исәплибез. Беренчесе инде ул, барыбер һәрбер кергән кеше үзенең чүбенә күпмедер түләргә тиеш, дибез. Алдан ук әйтәбез, бу бәяләр шәһәр белән чагыштырганда да бермә-бер түбән. Менә Лиана Рамилевна әйтеп киткәнчә, аның бәясе бер кубометрга 109 тәңкә. Бер кубометр, болай гына әйткәндә, бер җиңел машинаны полностью, җиңел машина арбасын полностью төяү дә әле бер кубометр килеп чыкмый. Шуңа һәрбер кеше бүгенге көндә җиңел машина белән керүне пока тыймыйбыз, ләкин шул вакытта менә шул талонны алып, ул Тиешле ярты кубометр икән, ярты бәясен түли 50 сум, мәсәлән, ә инде бер кубометр икән, шул 100 тәңкәне, 109 тәңкәне түләп, чүбен тапшырырга тиеш була. Безнең Актанышыбызның халкы аңлы халык, дип әйтергә кирәк. Инде күп Кеше уже моның әһәмиятен, шушы чүп түгүнең, чүп җыюның әһәмиятен аңлады. Ул, беренчедән, барыбер шул ук үзебезнең тирә-юнебез белән бәйле булса, һәм инде киләчәктә дә әле бездән соң балаларыбызга калырга тиешле җирлек тә булып тора бит. Күп кеше шуны аңлый һәм инде чүпләрен, шушы тормыш-көнкүреш калдыкларын тиешенчә тапшыра. Инде халыкны чыннан да бер шушы чүп түгү тәртибенә ияләштерсәк иде, һәм инде халык та, кеше дә үзенең менә тирә-юньгә зыян салмый гына, осознанно чүплеккә, шул полигонга чүбен китерсә иде. Миңа калса, инде бик зур сумма түгел. Дальше больше, алга таба әле арту күзәтелми сумма, но башлап җибәргәндә менә шундый цивилизованный юл белән кереп китсәк дигән планда торабыз.